Hürmetli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз һәм бүген тапшыруыбызга килгән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Саба районы Иләбер авылында яшәүче Әхмәтшин Радик Миннәхмәт улы 23 мартта 50 яшьлек алтын юбилеен билгеләп үтә дип башлана безнең бу котлау хатын. Хөрмәтле юбиляр Әхмәтшин Радик Миннәхмәт улы, әйдәгез әле үзегезгә булган матур теләкләрне якыннарыгыздан кабул итеп алыгыз. Кадерле туганыбыз, сине юбилеең белән котлап, гомернең иң узынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң олысын телибез. Кайгы хәсрәткә бирешмей, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып яшәргә насыйп булсын. Ходай Тәгалә парлы, мул тормыш насыйп итсен үзеңә. Пар канатлы бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен, кояш кебек балкып яшә, күңел гелең мәңге шиңмәсен. Булсын ул илле, тулсын ул илле, бәхет бизәсен якты күңелеңне, яшәү ялкыны сүнә белмәсен, җырлап каршы ал тагын илленә. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп, Саба районы Иләбер авылында яшәүче әниең һәм энең Әхмәтшин Рафислар гаиләсе диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр Радик әфәнде, сезне чын күңелдән алтын юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Сау-сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз һәм тигезлектә якыннарыгызның кадер-хөрмәтен күреп, озын-озак гомер кичерегез. Һәрбер көнегез шатлык, куаныштан торсын. Так, җәмәгать, әйтергә кирәк, бүген бик яхшы кеше туган. Гүләя! Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең иң изгесе бөеремнән төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көченнән. Әлбә ярый тугансың, маладис, син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылан. Әлбә ярый тугансың, маладис, син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылан.
Alma ağaçları жылıyız mı yok mu? Иләбәр авылында яшәүче Радик Әхмәтшинне тагын бер мәртәбә шушындый зур матур бәйрәме алтын юбилее белән тәбрик итәбез. Хөрмәтле Радик әфәндем, бәйрәмегез белән котлап сезгә исәнлек, саулык телибез һәм шатлык куанычларга бай тормышта яшәгез дибез. Ә инде хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә үзегезнең якыннарыгызны Саба дулкыннары телевидениесе аша котларга онытмагыз. Бүгенгә тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Матур яллар теләп сезнең белән саубуллашабыз.